Бу районы ветераннар советы каршында кул эшләре күргәзмәсе оештырылды. Биредә дистәләгән өлкән яшьтәге авторларның иҗаты белән танышырга мөмкин. Иң яхшы эшләр республика күргәзмәсендә катнашу өчен сайлап алыначак. Сезгә өлкән яшьтәге авторлар ясаган уникаль эшләнмәләрне карарга тәкъдим итәбез. Бәйләгән ыйык баш, кофта, милли киемнән киенгән курчаклар, ленталардан ясалган картиналар һәм биналарның агач макетлары. Бу матурлыктан күзләр камаша. Һәр иҗат җимеше сәнгать әсәре. Оста кул клубы җитәкчесе Нина Дунаева тасмалардан картина ясаган. Сначала нужно затонировать холст, подобрать рамку. Иң элек җирлекне буярга, рама сайларга кирәк. Аннан соң инде булачак картинаның нинди буласын уйларга. Ветераннар советы рәисенең эш кабинетында ветераннарның 80ннән артык кул эше урнаштырылган. Махсус жюри аларның иң яхшыларын билгеләде. Алар ветераннар иҗаты республика күргәзмәсендә катнашачак. Biz anda җибәргә тиеш бар тик һәр номинациядән бер генә эшне. Безнең монда бик күп эшләребез, бик матур һәрберсе. Но аларның бөтенесен җибәреп бетереп булмый. Шуңа күрә дә инде без бу күргәзмәне дәвам итәрбез дибез. Һәрбер кеше килеп карасын, һәр вакытта ишекләребез ачык. Без монда булабыз. Димәк, бу алалар күргәзмәне үз күзләре белән күрә ала. Район ветераннар советы бигрәк тә укучыларны көтә. Алсу Самигуллина, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары.